Кешенең авызында бик сыгылмалы һәм хәрәкәтчән әгъза тел бар. Беләсеңме, ул шундый көчле. Тел 8 мускулдан тора. Ул төзелеше буенча фил борынына яисә 8 аяк кармак учына охшаган. Авыз эчендә 10 меңгә якын сизгер күзәнәк, рецептор урнашкан. Аларның 8 меңе тел өстендә. Рецепторлар безгә тәм тоярга ярдәм итә. Телнең ян яклары әче һәм тузлы тәмне, ұшы баллыны, әтебе ачы тәмне туя. Ризык тел өстенә ләгүгә, тел баш миенә әче, тузлы, баллы һәм ачы тәм турында хәбәр җибәрә. Баш мие шул тәмнәрне бер-берсенә куша. Шул вакыт без ашаган ризыкның үзенә генә хас үзенчәлекле тәмен туя башлыйбыз. Телнең тәм тую сәләте кешенең сәламәтлеген саклау өчен дә бик кирәк. Тәмне туймаса, кеше бузылган ризыкны ашар һәм агуланыр иде. Телебез булмаса, без ризыкны яхшылап чәйни һәм йотып җибәрә алмас идек. Ризык авызга керүгә үк тел өстенә ләгә. Шул вакыт күп итеп селәгәй бүленеп чыга. Селәгәй ризыкны дымландыра һәм аны чәйнәүне җиңеләйтә. Тел ризыкны тамак ягына этеп, аны йотарга булыша. Тел кешегә матур һәм ачык итеп сөйләшү өчен дә кирәк. Ул төрле авазларны дөрес итеп әйтергә булыша. Телнең төсе һәм формасы буенча кешенең сәламәтлеге турында фикер йөртергә мөмкин. Менә шуңа күрә табиблар иң элек синең телеңне карый да инде. Телнең эслеге шума түгел, кытыршы. Шуңа күрә аңа бик күп микроблар, бактериялар ләгеп калырга мөмкин. Тешләреңне чистартканда, телеңне чистартырга да онытма.